Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшуы сезнең белән мин Рәмилә Хәмидуллина. Һәм бүген безнең студиябызның кунагы Рәсәйдә Мингазов исемендәге беренче татар кавер төркеме солисты Ильяс Мингазов. Ильяс, исәнмесез. Исәнмесез, Рәмилә. Ильяс, сез безнең шәһәребезгә менә кыска вакытлы гастрольләр белән килдегез. 2 көн дәвамында Әлмәт халкын, Әлмәт тамашачыларын үзегезнең матур җырларыгыз белән сөендердегез. Ничек алар сезне кабул иттеләр? Нинди хисләр белән менә концерттан соң шушы безнең студиябызга килеп утырдыгыз? Дөресен әйткәндә, җылы кабул иттеләр. Бик зур рәхмәт тамашачыларга, шулай җылы каршылаганнары өчен, рәхмәт алкышлары өчен. Бик яхшы үтте концерт. 100% түгел, 101%-ка без бирелеп эшләдек һәм аның нәтиҗәсе дә булды. Чөнки бик күп директ язылар, бик күп отзывлар алабыз һәм безнең эш юкка гына бармый дип әйтәм. Һәм менә бу 2 көндәге концерт бик яхшы үтте. Һәм сез бит инде менә безнең тамашачыларыбызга яңа хитлар да алып килдегез бу юлы. Премьерада булды, ялгышмасам. Безнең саунд продюсер Юрий Федоров безгә яңа аранжировкалар ясап бирде һәм без аларны шул 2 көн эчендә тамашачыларга күрсәттек. Менә чын дустым җырына әзерлекне сөйләп үтсәгез иде. Нигә менә нәкъ шушы җырны үзегезнең репертуарыгызга кертергә булдыгыз? Без ничек дип әйтим, карыйбыз үзебезнең репертуарны. Репертуарда безнең 60-тан артык җыр. Һәм һәрбер җыр нәрсә турында? Мәсәлән, әни турында, мында мәхәббәт турында инде күбесе, дуслык турында юк. Мин дә әйтәм, безнең продюсерга Роман Степановичка әйтәм, Роман Степанович, дуслык турында җыр кирәк бит инде әйтәм. Һәм Розал безнең баянис әйтәм, вот шундый җыр бар ди, шу дустым. Әйтә алып карыйк. Тыңлап карадык, безнең репетициядә барысына да ошады һәм дә инде уйладык, нәрсәгә эшләп карамаска. Вот, эшләп карадык, Инстаграмга куйдык һәм тамашачылар да, безнең тыңлаучылар да яздылар: "О, яхшы җыр, әйдәгез эшлик, әйдәгез эшләгез" дип. Вот, эшләдек тә һәм тамашачыларга күрсәттек. Ильяс, сезнең бит инде менә кавер төркемегез ул Рәсәйдә генә түгел, дөрестән дә дөньяда бердән-бер татар кавер төркеме. Бердән-бер булмаса да киләчәктә ул һәрвакыт беренче булып калачак. Шулай. Менә киләчәктә иҗатыгызда үзегезнең җырларыгызны да башкарырга планнар бармы? Әлбәттә, авторский материал дип әйтәбез инде, ул безнең уже процесс бара. Текст, мелодия өстендә эшлибез һәм дә инде ала бирсә, уже бу елны без тамашачыларга күрсәтербез безнең эшләребезне. Димәк, инде каверда гына тукталып калырга теләмисез. Юк, кавер дигән сүзне дөресенчә әйткәндә күп кеше үзенчә аңлый. Ни өчен кавер? Ул бит аларның җырлары түгел. Ни өчен җырлыйлар аларны? Күп сораулар бар инде. Кавер, аңлап бетерми бит кеше. Теге зал аңлатыра һәр бер кешегә һәм дөрестән дә ничек дип әйтим, ул кавер җырларын без эшләячәкбез алга таба да, но аңарда гына тукталып калмыйбыз. То есть авторский материал өстендә эшлибез һәм дә инде төрле икенче эшләрдә дип әйтим. Һәм менә инде сезнең Әлмәттәге 2 көнлек чыгышыгызга кабат әйләнеп кайтсак, сез нинди бәйрәмнәрдә чыгыш ясадыгыз? Шуны тамашачыларга бәлки күрмәгәннәрдер, исләренә төшереп үтигәде. Без чыгыш ясадык 26-сы день молодежи. Яшьләр көнендә. Яшьләр көнендә 27 июнь көне безнең инде үзебезнең төркемебезнең сольный концерты булды. Без анда зур концерт куйдык. Бу бит инде Ильяс юкка гына түгел. Сезнең менә сольный концертларыгыз нәкъ Әлмәт шәһәрендә үтә. Минем хыял бар иде. Без бит инде 2 ел элек уже бер концертны куйдык Әлмәттә. Мин үземә әйттем, безнең беренче төркемебезнең беренче сольный концерты Әлмәттә булачак. Минем туган ягымда үтәчәк. Һәм ничек дип әйтим, ышангач, менә аңа ышанып бирсәң, ул бит инде русча әйткәндә сбывается. Хыяллар чынга аша. Хыяллар чынга аша. Максатларга да ирешеп була. Русча әйткәндә главное верить. И барысы да килеп чыга. Һәм без уже менә 2 елдан соң, машалла, уже икенче сольный концертны куябыз Әлмәттә. Татнефть компаниясына, Яшьләр комитетына, Татнефть профсоюз оешмасына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт, шушындый зур сәхнәләрдә чыгыш ясарга мөмкинлек биргәннәр өчен. Зур рәхмәт сезгә.
Татарстан нефтінің 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында узган концертны бергәләп искә төшереп узыйк әле. Татар музыкасы кичәсеннән иң матур, иң истәлекле мизгелләрне бүген сезгә дә күрсәтербез. Bu durmuşta sen benim canımның яртысы деп әйтерлек кешегезне табыгызны телибез. Әгәр тапкансыз икән, кадерен белән яшәргә насыйп булсын. Әгәр тапмаган, табарга насыйп булсын. Бу җыр башы күңелдән сезнең өчен. Син минем жанымның яртысы. Әгәр benim canımның yartısı, yaşaysın yüreğim türünde, nefsinin parası yolunda, bakıysan köllerim kölünde, mesleğim benim boyunda, ışınlap varımın şiirlerde, gözünse parası yollarda, öğrenmenin kötü yerlerde. Hörmətli tamaşaçılar, men özüm Sabar rayonu Yuqarı Simet avılında tuğub isken yigit, hazırki kunda Elmet şəhərində şiirlər icad etem, hem özümüzge kelgen hürmetli jırçılarımızı, artistlarımızı tutlap, şiirlər yazıp, şiirlər tapşıram. Mine bugün de şuşu sahnede İlyas Mingazov'a bağışlap, özüm için көңілден yazgan şiirini okup tapşırıp gitarga rüxsat etiniz. Şiirim Yaktı Yıldızımız deb atala. Matır gurur Elmet şəhərində tuğub üsken bizning İlyas. İnim alda senin turmuşunda bulsun idi her şey matır yaz. Özümüzün tatar jırlarına yanadan жылы can üresiz. Halkımızga şul jırlarını jırlap, küş hem dertli suluş biresiz. Tatar sahnesine biz göz salsak, matır jırlavçılar bik sirek. Siznin gibi matır jırlavçılar tatar sahnesine bik gerek. Alga taba sizin turmuşunuz barsın idi tigiz yollardan. Ailengizde şulay tigiz bulup tursun idi kız hem ullardan. Bütün halk sizge gelecekte motor tigiz turmuş dilimiz. Gel de şulay bizni şartlandırıp uçsun idi sizden gününüz. Rahmet size. Hepsi rahmet sizge. Allah'ın rahmeti olsun. Alkışlar güçlüydü. Выбирая песни для нашего репертуара, мы очень многое анализируем, прослушиваем песни времен Рахимкуловых, Ниев Фархи, Ильхама Шакирова, Ильфиса Каямова. То есть строго вот такие пласты действительно больших культурных деятелей, наследие которых осталось в культуре татарского народа. Мы понимаем, что сейчас песен, где есть настоящий татарский мон, их практически нет. Это единицы какие-то песни появляются, такие, где есть душа, где показан быт татарского народа, фольклор, красота мелодии, красота мелизматики и так далее. И задумываясь над этим, хотелось бы нашим проектам дать молодежи понимание такое, чтобы они гордились своей музыкой, своими корнями, своей историей, своими истоками. За счет синтетических звуков, за счет того, что у нас в команде есть просто первоклассный саунд-продюсер Юрий Федоров. И вот вместе как-то нам удается, грубо говоря, из какого-то старой песни, которую слушает наша бабушка, зацепить внимание молодежи. В этом контексте я считаю, проект уникальный, потому что пока аналогов этому нет. Мы
в свою очередь, ну, если говорить о каких-то амбициях, хотели бы быть и стать визитной карточкой Татарстана, когда бы главы государства с гостями, которые приезжают в нашу столицу, всегда бы могли прийти, например, в какое-то место и прикоснуться к достоянию, культурному наследию музыки татарского народа. Yaz kilerdeki uftanma Tamam ko'p yozilamiz. Yaxshi deb janoga bo'lak beramiz. Bular hozircha jillarsiz ekan. Uftanma g'ilmirlar yaz kılık ötedi şaşaşı kursağında uftanma Bırak yaz ki uftanma Kimga bırak bilmiyoruz. Nima kalsa Güzel hatırımda sıklanıp qarab turdim. Ko'zlarini olmishim. Elbijanim, men seni akiram. Eng yaxshi ijrochilar. Alqishlar qilishdi. По сути, бүтін қазіргі болған искусство, музыка, нәрсе, кино, ол все каверный. То есть уже все создано давно. Иә, қабатланайын. Просто har яңа буын өзінше фильтрует и өзінше көрсетеді. Вот. А идеялар, смысллар бітіншіде, в принципе, шул бір өкенді. Ярату, мәхәббәт, анда тормыш, ғұмыр, өлем, яшау, анда и все такое. Вот. Шуңа көрә біз просто наблюдаем за очередным процессом вот этого кавера, грубо говоря. Yaktı yıldız bulut, sıkkına bakıp bu suyudan yandı batıldı. Üzgâne uzak, tek bir gün attı. Yakınayım bir şey sabırlı. Yaşlarım gönlüm bulutlar Ukala sana Отличные впечатления, очень хорошо поют. Как вам исполнитель? Отлично, bizlarni bek yaratamiz. Shunday yaxshi konsert. Bek zo'r rahmat, zo'rlab kelganingiz uchun bizning shaharga. Siz Mingazov Tatar cover turkumi turida eshitganingiz bor edimi? Eshitganim bor, но qaraganim yo'q edi. Men chunki o'zim Sibirda turdim, hali ko'pdan to'g'rilab qaytdik biz bunda. Nishik so'ng buni o'shilarmi yigitlar? Bek aybat. Я думаю, что любой артист мечтает о сольном творчестве, и Ильяс не исключение. Вот поэтому мы очень надеемся, что в скором времени у нас появятся сольные вещи.
И постепенно мы будем продолжать развивать историю кавер-музыки. Почему? Потому что, в принципе, это людям нужно все равно. То есть в какой-то степени это поддержание, не знаю, истории вот этих песен. То есть это продление жизни этим песням. Но и, безусловно, мы очень надеемся, что у нас будут новые музыкальные вещи, которые найдут свое место у татарского слушателя. Алла Берса. Я очень рад и счастлив, что пришел на этот концерт. Какие песни вам нравятся? Просто хорошие. И желаю этому концерту, да, чтобы здоровье крепкое, чтобы Господь Бог их хранил. Ой, мен вообще яратам. Бұларның группасын кеше де шықтым, бүгін де шықтым. Энергия жиып, рәхәтләнеп, yol итеп қайтам. Мен қоян білдіңіз олар турында? Мен Инстаграмнан көптен, енді 1-3 ел оларны қарап барам. Өзіміздің балаларының тойларына да шақырдық. Мен бик яратам ишетларын. Там Әлмәт егеті де битер. Әлмәт егеті онсы тоже плюс. Откуда узнали о концерте? Ну, давно я Мингазовых знаю. Я хожу, я хоть русский, но вот по-татарски я знаю. Мать у меня татарка. Я поэтому люблю татарский концерт. Это великолепная группа. Бик яхшы, тәртипле, мұңлы жігітлер. Шынында менә мәхәббәт темасына килгәч, иң зур мәхәббәт менә минем өчен. Әнидән дә кадерлерәк кеше юк. Әнигә карата мәхәббәттән көчлерәк нәрсә юк. Әниләрнең, якыннарның кадерләрен хәзер белим. Мин бу тормышта бик зур рәхмәтлемен үземнең әниемә. Мине тутырган өчен. Менә минем әнием миңа шундый дөрес тәрбия бирмәгән булса, мин тумаган булыр идем. Мин җырламаган булыр идем. Менә бүгенге төркем барлыкка килмәгән булыр иде. Бүген безнең концерт барлыкка килмәгән булыр иде. Сез бүген шушы концертка килмәгән булыр идегез. Мин әниемә бик зур рәхмәтем. Әйдәгез, үз әниләребезгә көчле итеп алкышлап бирик әле. Инде әле кашан беләм. Без аның белән бәләкәй чакта бергә бер сәхнәдә җырлаган идек. Вот, шуннан бирле мин аның беләм. Гомумән, бүген ничек менә сезгә концерт? Бик ошады. Впечатление положительное, все нравится, атмосфера замораживает. Спасибо организаторам, спасибо вам. Әйбәт ошый. Таныш идегезме иҗатлары белән? Таныш. Это наши дальние родственники дәрсең. Минем җизнәмнең племяннигы бу. Менә йөрибез, карыйбыз. Ошый. Son
Тамашачылар, татар музыкасы кичәсе Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан оештырылды. Әлеге җыр моң кичәсе, музыкаль кичә барлык тамашачыларда да кабатланмас хис кичерешләр калдырды. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.